Konsertimizni maturugna boshlab jiberdik ham endi bugun bari tek tiri tovush. Salovat Minixanov ham Guzalim deb yoziladi. Nega kelsin birinchi turasi? Mında ish familiya dedi. Bu familiyamizning Tataristonda har vaqt birinchi o'rinda bo'lgan deyish. Sen boshda uyda birinchi bo'lib tegi Ikeadan olib qaytgan shkafingni yeyib qo'y. To'xta kishi qiriyda boshlamaydi Guzalim. Men sen aytdim endi yeyib qo'yapsan, yeyib qo'yam. Salovat aytdi, salovat ishladi, все, разговор окончен. Senin kısaca menga 50 qo'shindan beri yoratam deb aytganing yo'q. Qadrlim, ko'rib peylanamang. Men seni bir topqir yoratgan degan so'zni aytgan bor. Biror o'zgarishlar bo'layotgan men senga xabar etarman, ya'ni. Bizning звезда. Transitor yani. Şunun bilemeden telekomüş dediler. Yaşasın dişik telekomüş. Tut sen dediler. Modаны халыкка кертүче кеше. Мен трендсеттер, мен вообще магазинда йөргә яратмыйм, мен бүтән киемнәрне безнең портной бер хатын кыз бар инде шуларда тектерәбез. Вот. Теге магазинга Гүзәле белән особенно йөргә яратмыйм. Чөнки Гүзәле белән магазинга барсаң, ул теге Пятница телеканалындагы Орел и Решка тапшыру миңа хәтерләтә. Аңарда золотая карта, а мин, значит, как хочешь, так и выживай. Һәм бу көнне, хөрмәтле дуслар, мин шушылай дип атадым. День согласия и примирения. Гүзәлем примиряет, мин соглашаюсь, значит. Татарстанымыздың эстрадасына зур үлеш кірткені үшін мақтау грамотасы білән салаватны тәбрикләргә. Исән сау болыңыз, сәламәт болыңыз, дамымызны сөендеріңіз. Біз сезне күтәбез. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Батл. Син һәм мин. Гүзәлем һәм Салават Минихановтан яңа концерт программа. 3-нче сезон. Тере тавыш.